Сәләмісіз, сіз милләт яшәешін яқтыртып барушы татарлар тапшыруын қарайсыз. Хөрмәтле тамашачылар, бүгіннен біз сізні әлігі яңа студиядан сәлемлейбіз. Мұның білән бізге зор мөмкинлекләр ачыла, сіз аны киләчәктә күрерсіз. Алда әлі бик күп яңалыклар көтелә. Хәерле сәгатьтә. Бу атнада мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүгін біздің программада Татарстан Республикасы Шүпрәле районы Иске Кәкірледә авыл көне бик күп яңалыкларга бай булды. Hazır cennette yaşayız. Cennette yaşayız. Allah'a şükür. Zararlanmasınlar bir kimde. Быел Свердловск өлкәсендә узган Урта Урал халыклары көне гаилә елын һәм өлкәнең 90 еллыгын үз эченә алды. Барысында күрәсебез килде, танышасыбыз килде. Шундый зур бәйрәмгә килдек. Ярак дип тормадык елны. Татарстанның Лаеш районы Кече Елга авылы яшәеше белән Гөлия Садыкова таныштырыр. Кече Елга авылында біз бик матур күренешкә дә тап булдык. Биредә авыл халкы әле дә күпләп кас тота. Татарлар фондының сәхифәсендә без Раил Өметбаев белән Америка Кушма Штатларында булып кайтырбыз. 20-нче гасырның 30-нчы еллар башында Нью-Йорк мөселманнары бергә җыела да әлеге бинаны сатып алып, ширкәүдән мәчет ясый. Һәм 1931 елдан бирле биредә мәчет эшли. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер хәбәрчеләребез әзерләгән сюжетларга күчик. Республикабызның көньяк көнбатышында Ульяновский өлкәсе Чуашстан Республикасы белән Зандаш Шүпрәле районында елга күлләрне, чишмәләрне чистарту, аларны төзекләндерү буенча планлы эш алып барыла. Республика программаларына кирип грантлар язып, район авылларында парклар булдырыла, балалар мәйданчыклары ясала. Шушы көннәрдә генә районның Иске Кәкерле авылында да еллар буе сазлык булып яткан урында мул сулы күл һәм аның янында яңа парк барлыкка килде. Шул ук көнне авыл җирлегенең яңа бинасы да файдалануга тапшырылды. Борынгы Иске Кәкерле авылын яңарту адымнары хакында хәбәрчебез Рамис Сафин репортажында. Иске Кәкерле бу яклардагы иң борынгы авыл. Ул 1920 елга кадәр Сембер губернасына керә. Октябрь инкыйлабына чаклы авылда 4 мәчет һәм 3 мәдрәсә булуы да аның нинди зур авыл булуы хакында сөйли. Авылда бүген дә 3 мәчет эшләп тора. Кәкерлеләр элек-электән авылда гына түгел, тирә күрше төбәкләрдә дә йортлар салу белән кәсеп иткәннәр. Монда бик тырышкалык яши. Монда ир-егетләр гомере буе әйтергә кирәк балтасталар булдылар. Республика буенча гына түгел, менә күп Россиянең күп регионнары буенча, ул булмасын Саратов өлкәсендә, булмасын Оренбург, булмасын Башкортстан республикасында, шушы якларда безнең егетләр иләр салып бирделәр. Авылда да менә күреп торасыз, менә әле дә иң матур иләр менә шушы Кәкерле авылында. Республиканың зур җәмәгать эшлеклесе, сәясәтче, илебез өчен иң катлаулы чорларда зак еллар Татарстанның беренче президенты аппараты җитәкчесе булып эшләгән. Бүген муниципаль берәмлекләр советы рәисе Әгъзам Габайдуллин шушы авылда туган, укыган, зур тормыш сукмагына юл алган. Шуңа күрә Кәкерленең үткәне дә, бүгенгесе дә аның язмышы белән нык бәйләнгән. Кеше улгайган сайын аның ничектер менә балачактагы хәтер яңара бара кебек. Чөнки күрәсең дә тормыш үткәннән соң син инде күбәйберләр, һәр кеше күбәйберләр күрәбез, күбәйберләр башыннан кешерә бит инде. Һәм күбесе әйберне бит инде белеп танып була, чагыштырып караганда гына шуңа күрә сүз дә юк инде. Һәр вакытта менә балачак иң беренче синең менә күз алдыңа килә, күңелеңә килә. Шушы электә хәтирәләр белән ничектер хәер вакытны рәхәтләнеп, теге ял итәсең. 90-нчы еллардагы күмә хуҗалыклар таркалу шаукыны Кәкерлегә дә кат кагыла. Хуҗалык тарала, яшьләр Казанга, байтагы якында гына урнашкан Ульяновскийга юл ала. Зак еллар авыл советы сәркәтие булып эшләгән Гөлшат апа Идрисова шул чорларда ел сайын 70-тән артык парны ЗАГСта терки идем ди. Атлап йөрмәдек, савып бирдек. Елга 75-80 язайдым. Аны бана каләм белән, илекке бит йылдызлы каләм бар иде. Җирнеле ясыйдым пыллы шишага. Шуның белән язырга ярый. Ул вакытта Кәкерле урта мәктәбенә күрше авыллардан да килеп укыйлар. Иске Ишле авылыннан Рима Софиолова монда 9-нчы, 10-нчы сыйныфларда укый. Иске Кәкерле миңа яшьлегемнең матур вакытларын хәтерләтә. Яшьлекнең иң беренче матур кыз булып килә торган вакытларыбыз безнең монда үтте.
Okuda bizning qila жетекчебез Вазыйха бойында, Земфира апа укытучыларыбыздан, Расыйха бай безнең директор иде. Укытучылар бар да әлдә хәтердә. Бу авылның миңа һәр урамы таныш, һәрбер йорты якын. Шуңа күрә мондагы халыкның инде күбесен беләбез. Шуңа күрә һәрбер кеше миңа якын. Истәлекле еллар минем монда. Бүгенге бәйрәмгә күп еллар элек бәхет эзләп читкә китеп яшәүче авылдашлар да кайткан. Ульяновскидан кайткан язучы Шәфиq ага Имаддинов моннан күп еллар элек төп нигезне сатып китүенә үкенүен дә яшерми. Biz satıp gitken bizden nigilesizin kaytıp tamırlanırga urun kalmadı indi. Oğlumuzda indidir sebepler boyunca bugünkü kenge ağırlıklar bulganda taşlap çıkıp gitse de yüzümüzün nigizlerimizni satmazka, taşlap gitmezke kirek iken. O bizden tartıp giritedirgan bir tamırımız bulup kalgan bulur idi. Bir katı sağındıra tuğan ağal, geç kaytıp gerimiz kazandan. Koytkaç kişilerin küçük turga çıgabız da bütünlük uramlarına, oğullarına yerip eğlenemiz. Kurşularını, dostlarını bütünlük isim barla bizke tişirip, mına şolay motor itip, oğlumuzunu yakın körüp, koytup, yaşap yatağız. София ханым Гыбайдуллина моннан 50 еллык иске кәкерлегә саба аякларыннан килен булып төшә. Мин бер күрүдә инде авылны яраттым. Күрәсең инде килен кеше шул авыл туфрагыннан ярала торгандыр инде. 50 ел эчендә монда үзгәрешләр бик күп хәзер. Шул кадәр юлларны карагыз. Монда бик матур мәктәп, балалар бакчасы, культура йорты, гомумән авыл инде хәзер үзгәрде, аның кешеләре дә үзгәрде хәзер. Узган гасырның 60-70 елларында бәгыргә үтәрлек кыенлыклар, авыр кул хезмәте ул чордагы кешеләрнең әлдә хәтерендә. Уйласаң, күзгә яшьләр килә ди Гүзәлия апа. Ул вакытта күмер ягырга, утын ярырга, утын ташырга, салам ырларга, салам юк битән юк. Хәзер җәннәттә яшибез. Cennette yaşayız, Allah'a şükür. Zarlanmasınlar bir kimde. Cennette yaşayız. Бүген иске Кәкерледә авыл көне, авылда бәйрәм. Җирле үз идарәнең яңа бинасы, музей ачыла. Аның янәшәсендә еллар буе сазланып яткан күл чистартыла. Парк, балалар мәйданчыгы да булдырыла. Тәвәккәлләп тотындык та җыештырырга, бик күп иске йорт иде монда, каралты куралары, аннар инде ташландык урын балута иде. Ул инде шундый версияларда иде. Элек безнең авыл халкы шыннан башланган күл янына килеп урнашкан дигән. Инде Дрестен дә без казырга тотынганнан соң монда дуян утырган, ләм утырган булган. Аннан нинди генә иске сөякләр, агачлар чыкмады, күл күмелгән булган Дрестлектә. Җитәкчелек эшендә зур тәҗрибәсе булган Рөстәм республика программаларына керсәң, грантлар язсаң, бюджет хисабына шактый эшләр башкарырга була ди. Теләк кенә булсын, теләк булса, беләк карышмый диләр. Татарстанның Чүпрәле районыннан Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, татарлар. Екатеринбургта һәр елдагыча көз башында Урта Урал халыклары көне уза. Әлеге рәсми бәйрәмнең быел төп темалары гаилә традицияләре һәм Свердловск өлкәсенең 90 еллыгы. Дистәләгән милли иҗтимагый оешмалары белән бер рәттән Урал татарлары да үз ишек алдын тәкъдим итте. Урындагы хезмәттәшләребез сюжетын карыйк. Уртасыннан ага бәйәкле шишмәләре җырлап биеп үткәрәбез. Алда бәйрәмнәрне. Татарлар җырлы биюле моңлы милләт. Быел Урта Урал халыклары бәйрәмендә татар ишегалды кунакларын Свердловск өлкәсенең Красноуфим районы Бәяк Тамак авылыннан килүче Ләйсән ансамбле каршы ала. Бәйрәмгә килдек, бәйрәм күрергә. Бүген әйттеләр, что икенче национальный культураларда була, барысында күрәсебез килде, танышасыбыз килде. Ярак дип тормадык, юлны үзебезне күрсәтергә, кешеләрне карарга, танышырга. Шул теләкләр татар халыгы үз телен онытмасын, үз тәртибен белсен, үз динен тотсын, үз йырларын, үз биюләрен бейсен. Шул чакта гына татар халык булып калачак. Урта Урал халыклары көнен Свердловск өлкәсендә 2002 елдан үткәрә башлыйлар. Бәйрәм өлкәнең үсешенә үз өлешен керткән халыкларның ролен танудан барлыкка килә.
Бүген Свердловскида 160-га якын милләт вәкиле гомер итә. Ә Екатеринбургның Маяковский исемендәге мәдәният һәм ял итү паркының мәйданында халык һөнәрләре, гореф-гадәт, җыр, бию һәм традицион аш-суларын 27 милли мәдәни оешма вәкилләре тәкъдим иткән. Бүгенге бәйрәм мәйданының һәр пишмагында төрле телләрдәге җыр һәм сөйләм яңгырый. Шундай бүген бик матур көн, кояшлы көнне чыктык әле балалар белән бәйрәмдә йөрергә. Балаларга күрсәтергә кирәк. Бу безнең Свердлов өлкәсендә нинди халыклар бар икән, аларның традицияләре белән, аларның ашамлыклары белән танышырга, күрсәтергә чыктык. Без татарлар Свердлов өлкәсендә бик тату яшибез. Без бердән-бер, бергә, барлык менә милләтләр белән без дус яшибез. Һәм инде чын күңелдән шушы бәйрәмдә мин шатмын. Һәм инде барыгызны шушы бәйрәм көне белән тәбрик итәм. Урта Урал халыклары көнен Свердловский хөкүмәт ярдәме белән өлкәнең Милли мәдәни оешмалары ассоциациясе оештыра. Татар иҗтимагый оешмалары ассоциациясының эшчәнлегенә зур өлеш кертә. Әрәкәй милли мәдәни комплексы бәйрәм кунакларына Урал татарларының традицион киемнәрен тәкъдим итте һәм тамбур чигүе буенча осталык дәресен үткәрде. Ә быелгы татар ишегалдының хуҗабикәсе булып яңадан эшмәкәр, меценат һәм 5 бала анасы Суфия Хамид кызы Таминдарова сайланды. Соңгы 5 ел эчендә аның җитәкчелегендә булган Свердловский өлкәсе халыклар дуслыгын үстерүче Урал татарлары иҗтимагый оешмасы берничә уңышлы проект булдырган. Шулар рәтендә Королева нации матурлык конкурсы. В этом году пройдет второй раз конкурс. Быел инде икенче тапкыр Королева нации бәйгесен үткәрергә ниятлибез. Конкурста төрле милләт вәкилләре катнашачак. Әлбәттә, Татарстан Республикасын тәкъдим итүче кызларның булуы да көтелә. Теләүчеләрне чакырабыз. Гаризаны Урал халыклары йортының социаль җилтәрендә тутырып була. Узган ел катнашучыларның яше 16дан башлап 52 яшькә кадәр иде. Шикләр юк, һәр теләгән кеше гариза язып килә ала. Иң мөһиме милли үзенчәлеген чагылдыручы матурлык. СССРның таркалуыннан соң төрле милләт вәкилләренең бер-берсе белән аралашу, уртак эш алып бару усталыгы бераз югала бара. Ләкин Сабан туе һәм Урал халыклары көне кебек бәйрәмнәр бер-береңне танып белү, аралашу һәм дуслашу өчен зур мөмкинлек бирә. Инсаф Абдулла, Альфия Габдушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Екатеринбург. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Татарстанның Лаеш районы Кече Елга авылы яшәеше белән Гөлия Садыкова таныштырыр. Кече Елга авылында без бик матур күренешкә дә тап булдык. Биредә авыл халкы әле дә күпләп каз тота. Татарлар фондының сәхифәсендә без Раил Өметбаев белән Америка Кушма Штатларында булып кайтырбыз. 20 гасырның 30 еллар башында Нью-Йорк мөселманнары бергә җыела да әлеге бинаны сатып алып, ширкәүдән мәчет ясый. Һәм 1931 елдан бирле биредә мәчет эшли. Авыллар милләтебезнең алтын баганасы. Элегелектә нәк авылда телдә, диндә, гореф-гадәт, йолалар да һич үзгәртүләрсез, түкми-чәчми буыннан буынга тапшырылып килгән. Һәм хәзер дә бу традиция дәвамлы. Шундый салаларның берсе Татарстанның Лаеш районында. Бүген сезне Кече Елга авылы, аның эшчән, нурлы халкы белән таныштырабыз. Монда балалар кече яшьтән үк гарәпчә укый, моңлы итеп азан да әйтә. Халкы да эш юк дип тормый, күп итеп мал асрый, үз кәсебен җәелдерә. Ничек тә булса, нигездә калу юлларын эзли. Хәзер үзегез дә инанырсыз. Авылында без бик матур күренешкә дә тап булдык. Биредә авыл халкы әле дә күпләп каз тота. Менә биредә Биләевлар гаиләсенең 100 баш казы йөзеп йөри. Казларны саклауны алар үзләренең уллары Газизгә тапшырганнар. Газиз менә ничә сәгать буе суда yüзәләр булар? 4-3. Армыйсыңмы соң 3-4 сәгать яр буенда? Юк. Көнгә ничә тапкыр алып киләсең су кыйнырга? 1 тапкыр. Ә менә буларны судан ничек чыгарасыз соң сез? Әти кайтты, без аларны икебез чыгарабыз. Менә Газиз әйт әле, шушы 100 баш казны нәрсә эшләтәсез? Мендәр ясыйбыз. Һәм ит, тагын, арын сатабыз. Үзең ашыймысың? Әзрәк. O гаиләдә тагы башка абый апаларың, сеңлеләрең бармы соң? Бар, апа һәм апа. Алар кая? Алар Казанда
Укулар. Демәк, чират каз саклау синдә. Һәр елны аласызмы казлар? Ие. Менә шундый хезмәт сөючән, өметле буын үсеп килә Кече Елгада. Яшьтән үк авыл тормышының эчендә кайнылар. Җирдә үскән кешегә генә үз туфрагы һәр чак кадерле була. Шуңа Кече Елганың киләчәге дә өметле кулларда. Бу элек-электән шулай булган. Халык тырыш бездә. Дөрес, хәзер колхозлар юк, әмма фермерлар күп. Авыл халкы умартачылык белән шөгыльләнә. Казан, Лаеш якын булуда бик булыша. Кешеләр авылда тора, шәһәргә барып эшли дип сүзгә кушылды безне көн дәвамында озата йөрүче Гәүһәрия Вәлиуллина. Үзе дә Кече Елгада туып үскән. Бүген Лаешта яшәсә дә авылда еш була. Кече Елганың тарихын өйрәнә. Инде беренче бүлеген туплап, китап итеп бастырган. Без үз чиратыбызда авылның тарихы килеп чыгышы белән кызыксындык. Бу тирәләрдә элеккеге безнең иракәтлек 40 мең еллар элек борынгы кабиләләр яшәгәне билгеле. Бу борынгы кабиләләр инде безнең Саручи-Гора дибез, Сайыскан тавы, Имәнкискә авылы һәм шушы Кече Елга җирлегенә туры килә. Кече Елга авылы архив язмаларга таянып караганда галимнәр бик борынгы авыллардан саныйлар. Алтын Урда тарафыннан Биләр шәһәре җимерелгәннән соң күп кенә халык Кашан шәһәренә күчә. Кашан шәһәрен Тимер Булат тармар иткәннән соң күпчелек халык якын тирә авылларга күченә башлый. Безнең якка да бер туган егет килә. Шушындый риваятләргә таянып, инде халык сөйләү буенча егетләр булай сөйләшәләр. Һөҗүм ясасалар, беребез исән калыр дип, егетләр икесе 2 чакрым ераклыкта урнашалар. Берсесе Олы Елга дигән авылга, икенчесе Кече Елга дигән авылга килеп төпләнә. Шуннан чыгып, Олы Елга һәм Кече Елга авыллары барлыкка килә. Авылга архив документлары буенча санаганда, менә 1350 еллардан дип исәпләнә. 1350 елга караган документлар бар архивта. 700 елга якын тарихы бар Кече Елганың. Әле киләчәге алда, аның өчен барлык шартлар тудырылган дигән гәмәдәшебез. 11 еллык мәктәпләре, балалар бакчасы гөрләп тора, кибетләр, почта, банк бүлекчәләре эшли, юллар да таш. Кече Елга авылы халкының рухи мирасын саклаучы урын ул аның мәчете. Әлеге мәчет 1989 елда төзелә, авыл халкының көче һәм теләге белән. Әйтергә кирәк, мәчет бүген бер генә көндә буш тормый. Биредә дин сабаклары да укытыла, халык та намазга күпләп йөри. Мәчетнең имамы Габделхай Гайнетдинов шушы авыл кешесе. Имам хатыйб вазифасында инде 2020 елдан Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлаган. Беренче белеме буенча авыл хуҗалыгы белгече. Аннан мөгаллимлек һөнәрендә үзләштерә. Мәктәптә хезмәт дәресен укыткан. Авылда дин гомергә көчле булды. Буыннан буынга күчә ул биредә. Шуңа хәзер мәчеттә имам вазифасын башкаруында күп еллар дәвамындагы хезмәт тәҗрибә ди ул. Мәчетләргә килгәндә авылда элек-электән гыйбадәтханә булган. Дөрес, ил вакыйгалары да читтәтеп үтмәгән. Беренче мәчетнең манарасын кисеп, клуб та ясаганнар. Әмма иманы нык булган халыкны бу гына туры юлдан яздыра аламысың? Динне йортларда һәрбер җитәге шикелле аерым йортларда алып баралар. Һәм дә инде Совет чорында да инде дин бездә көчле иде, чөнки шушы Садыктин абыйлар һәм дә инде башка кешеләр инде шушы мәҗлесләр үткәреп, Казаннан имамнар чакырып, Коръән укырга, шәригать кануннарын өйрәтергә алар киләләр иде. Һәм дә 1989 елда халык менә шушы мәчетне тургызды яңадан. Һәм дә инде моны башлап йөрүчесе ул безнең Яруллин Хафизулла бай һәм мәчетебезнең исеме дә Хафизулла мәчете дип атала. Һәм шул чордан башлап мәчетнең ишекләре һәр вакыт ачык. Җомга намазларына 70ләп, көн сайын мәчеткә 5 вакыт намазга 20ләп кеше йөри. Дини бәйрәмнәрне дә күмәкләшеп уздыралар. Шулай ук мәчетнең мәдрәсәсе дә бар. Балалар һәм олылар өчен дин сабаклары укытыла. Мөхәммәдия мәдрәсәсеннән шәкертләр чакырабыз, нигә
Жай көннәрендә, алар шушы жай көннәрендә килеп, балаларыбызга инде шушы курсларны үткәрергә ярдәм итәләр, үзләренең белемнәрен бирәләр. Иренмичә, ихластан эшләяләр. Нәтиҗәдә күз алдында. Бу хакта киләсе тапшыруда. Дәвам итәрбез. Гөлия Садыкова, Наил Абдуллин, Татарлар, Лаеш районы. Татарлар тапшыруы архивын барлый. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезнең игътибарга Татарлар фондыннан дигән сәхифәбезне тәкъдим итәбез. Анда без чит илләрдә узган сәяхәтләребезне кабатлап күрсәтәбез. 20 ел дәвамында байтак юл үтелгән. Бүген юлыбыз Нью-Йоркка. Безнең көннәргә кадәр сакланган Нью-Йоркның иң беренче татар мәчете нәкъ менә шушында урнашкан инде. Нью-Йоркның Бруклин районында, адресы 106 Пауэрс урамы. Мәчет 1931 елда ачыла, ләкин бина үзе 19 гасыр азагында ук 1885 елда ук төзелгән һәм иң элек ул ширкәү буларак хезмәт иткән. Инде аннары 20 гасырның 30 еллар башында Нью-Йорк мөселманнары бергә җыела да әлеге бинаны сатып алып, ширкәүдән мәчет ясый. Һәм 1931 елдан бирле биредә мәчет эшли. Һәм иң беренче имам үзебезнең татар кешесе Хөсәен Рафиқов булган. Нью-Йоркның иң беренче мәчетен Польшадан күченеп килгән татарлар ача. 20 гасыр башында Нью-Йорк, Нью-Джерси, Коннектикут, Массачусетс штатларында аларның саны шактый зур була. Һәм 1907 елның 2 февралендә Америкада Литва татар җәмгыяте теркәлә. Америкага күченгәч тә татарлар инглиз телен бик тиз өйрәнә һәм мондагы җәмгыятьтә тизрәк кабул ителер өчен полиция хезмәткәре, укытучы кебек хөрмәтле эшләргә урнаша. Татар җәмгыяте 1907 елда теркәлсә дә, мәчет 31 елда гына ачыла. Татарлар 20 ел дәвамында бинаны сатып алыр өчен акча җыя. Оны иң беренче дип әйтә алмыйм, ләкин ул безнең көнгә кадәр сакланган Нью-Йорктагы иң борынгы мәчет. Безнең әңгәмәдәш Олеся Ракевич, аның дәвәниләре Америкага Польшадан 1930 елларда күченә. I come from a very small background. There's not a lot of Tatar people. Татарларның тарихын беләм. Минем өчен аларның дөнья буйлап таралуы да мәгълүм. Бу халык яңа күченгән җирнең үзенчәлекләрен һәм мәдәниятен бик тиз үзләштерә. Татарлык ул минем тамырларым. Нью-Йорк мөселман җәмгыятенең күп кенә вәкилләре америкалашкан татарлар. Татарларны бөтен дөнья буйлап эзләп табарга мөмкин. Икенче бөтен дөнья сугышыннан соң бабаларым татарлар укмашып яшәгән төрле илләргә күченгән. Бабам Бруклинга күченгән, аның бер туганы Австралиягә киткән, абыйсы Канадада. Тагын берсе Малайзиягә китеп барган, ләкин һәр илдә алар татарларны эзләп тапкан һәм көчле җәмгыять корганнар. Established themselves all over. Бу мәчеттә җомга намазлары моннан 20-25 ел элек туктаган булса кирәк. Сәбәбе гади. Кайчандыр нәкъ менә бу районда укмашып яшәгән татарлар тора-бара кем кайсы якка күченеп киткән. Нью-Йоркның иң беренче мәчете булса кирәк, татар мәчете. Атлантика аръягында да безнең кешеләр югалып калмаган, диннәрен саклап, яңа тормышка аяк баскан. Раил Митбаев, Татарлар, Нью-Йорк. Хөрмәтле тамашачылар, дөньяда нинди вазгыять булуга карамастан без көчле булырга тиеш. Алган кыблабыздан тайпылмыйча яшәргә язсын. Уңышлар сезгә. Исән-имин булыгыз.